Эфирда Татарстанның күн чыгыш хәбәрләрем. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. 3 көндә 3 бала юл транспорт һәлакәтендә зыян күргән. Очраклылыкмы, әллә гадәти күренешме? Автоинспекторлар нәрсә турында кисәтәм, әлмәтләр нинди фикердә? Шик иятучы билгесез зат һәм ризыкларга кадалган энәләр, мактамалларга бистәдәтләрнең гомерләрен кыю очраклары тыңгы бирми. Бу бары тик фаразлар, әмма борчылырга сәбәп бар. Татарча уен күлкем Әлмәт драма театры уморлап уздырдым. Яңа театр сезоны тамашачыларга үзгә куелышлар әзерли. Атна башына шәһәрдә берничә юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Машина йөртүчеләре җәяүлеләрне һәм велосипедчыларны бәрдергән. Үзләре дә кара-каршы очрашкан. Бәхеткә үлүчеләр юк. Җәй ахырына Әлмәттә 70тан артык юл фаҗигасе теркәлгән һәм аларда һәлак булучылар да, зыян күрүчеләр дә бар. Күңелсез статистика турында алдагы материалда. Фотога караганда зыян күрүченең сәламәтлегенә зыян килмәгән, бары тик бераз курку алган. Юл киселешенең яңа формасы һәм биредәге җәяүлеләр юлы социаль челтәрләрдә кызу бәхәсләр уятты. Юл иминлеге белгечләре, архитекторлар командасы һәм шәһәр хакимиятенең юл транспорт травматизмы проблемасына карашлары башка. Юл транспорт һәлакәтләре Әлмәт юлларының башка участокларында да булып тора. Гәрчә алар мондый кискен үзгәрешләр белән мактана алмый. Ленин урамындагы 26-нчы йорт янында җәяүлене бәрдерүне мисал өчен юлның салынышы белән аңлата алмыйсың. 7 яшьлек кызны юлның каршы ягындагы тротуар янында бәрдерәләр. Баланың нәтиҗәдә бот сөяге сынган һәм ул хастаханәгә озатылган. Шимбә көнендә балалар зыян күргән. Җиңел машина һәм йөк машинасы Совет һәм Таһиров урамнары киселешендә очраша. Зыян күрүченең тормышына һәм сәламәтлегенә куркыныч янамый, аварияда катнашучылар вакыйганың шаһитларын эзли. Елның 8 ай нәтиҗәләре буенча Әлмәттә 10 кешенең гомере өзелгән, 94 кеше төрле җәрәхәтләр алган, 77 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Җәяүлеләр катнашында шул ук вакыт аралыгында шәһәрдә 23 юл транспорт һәлакәте булып, аларда 1 кеше һәлак булган, 24 зыян күргән. Сентябрьнең 1-2 атнасында Баулы районында 8 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларның берсендә пассажирның гомере өзелгән һәм 2 кеше тән җәрәхәтләре алган. Үлем белән тәмамланган авария Казан-Оренбург автоюлының 344 километрында теркәлгән. Лада Гранта машинасын йөртүче Оренбург ягыннан Казан юнәлешендә барган. Фаҗига 6 тулып 7-нче киткәч була. Һәлакәт нәтиҗәсендә машина йөртүченең әнисе ашыгыч ярдәм килгәнче вафат була. Ул үзе зыян күрми, Мазда йөртүчесе һәм пассажиры төрле тән җәрәхәтләре ала һәм Бөгелмә хастаханәсенә китерелә. Тагын бер юл фаҗигасы Баулы үзәгендә шәһәр базар янында була. Машина йөртүче кәрәзле элемтә салонына килеп бәрелә. Бәхеткә корбаннар юк, авария вакытында салон эчендә сатып алучылар булмый, сатучы киште янында була. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларны игътибарлы булырга һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә чакыра. Иске Михайловка янында эт ату тарихы әле тынырга да өлгермәдем. Социаль челтәрләрдә көпә-көндез һәм торак йортлардан ерак түгел кораллы иратны төшергән видео пайда булды. Мактамадагы участок хуҗалары полициягә гариза юллаган. Әлеге мөрәҗәгать буенча чаралар әлегә күрелмәгән. Ә менә сукбай хайваннарга ау оештырылуы мәгълүм. Кошкин-дом үзәгендәге берничә хайванның җанын кыйганнар инде. Дүрт аяклы дусларга карата кансызлык кайчанга кадәр дәвам итәр? Посмотрите, вот здесь у нас как раз расположена видеокамера, с которой и ведется видеозапись того, что происходит вот на этой полянке. Әлеге мизгел Зөлфиянең участогындагы камерага эләккән. Көндез Түбән Мактамадагы торак районнан ерак түгел бер ират йөри. Кулында корал, койма буйлап куаклар арасында нидер эзли һәм үзе дә куаклыкта югала. Участок хуҗабикәсе биргә үзлегенә килгәли. Билгеле янәшәдә кораллы кеше күргәч куркып калган. Кан басымы күтәрелгән, урамга чыгарга курыккан. Җирле халыкның коралга үрелгән адәм турында үз фаразы бар. Берничә көнлек Зөлфиянең күршеләренең тавыкларын юк итәләр. Әлеге вакыйгадан соң кораллы кеше пайда була. Бу бары тик фараз гына, аның ни өчен мондый юлга баруын волонтерлар әле дә аңлата алмый. Хатиконың язмышын кыючы да ул түгел микән дип шикләнәләр. Сукбайларның тарихы исә моның белән генә шикләнми. Энәле ризыкка йолкан хайваннар да күп һәм алар газаплы үлемгә дучар була. Әлеге районда 2 эт шундый ризыкка эләгеп үлгән инде. Алар берничә көн дәвамында өлкәннәр һәм балалар күз алдында яткан. Бүлеп бирелгән участокларда Кошкин-дом хуҗасы этләр өчен махсус урыннар булдырырга тырыша. Сукбай мәчеләргә шәһәрчек оештырырга планлаштыра. Аның бердән-бер үтенечем хайваннарны яратучыларның ярдәм күрсәтүе, башкаларның аларга комачауламавын тели.
Кешелек этләрне кешекләреннән айрам, аларны юк итәм. Бас сукырларда яшәүче яклаучысыз этләр мөгаен кешеләрдән читләшкәндер. Алар гомерен кыючыларның начар мисаллары киләчәк буынга ямьсез тәэсирләр калдыра. Сюжет эфирга чыгар алдыннан безгә кашкортларны юк итүче ләккән видеода килеп иреште, әмма бу гамәлдә гаепләнгән этләрне кире кайтару мөмкин түгел. Контейнер мәйданчыклары янында агач ботаклары һәм төзелеш материаллары өемнәре Баулы шәһәрендә гадәти күренеш. Күзен шәхси сектордан калдыклар чыгаруда кискен арта. Халык шул рәвешле каты көнкүреш калдыклары җыю мәйданчыклары тирәсендәге территорияда чүплек хасил итә. Корган агач ботакларын яки ремонттан калган калдыкларны кая куярга соң безнең иҗат төркеме белеште. Баулының төньяк көнчыгыш өлешендәге шәхси сектор урамнарының берсендә яшәүче Җәмилә Вилданова агач ботаклары чыгаруның шәһәр өчен проблема булуын әйтә. Новая урамы янында да шул ук хәл, юл кырыендагы чүплек берничә метрга сузыла. Монда машина тәгәрмәчләре дә иске җиһазлар да ята. Урамда яшәүче Хатирә Нәбиева мондый хәлнең күптән күзәтелмәвен әйтә. Энгельс урамындагы ишек алларының берсендә дә төзелеш чүпчарлары тутырылган капчыклардан тау барлыкка килгән. Матраслар иске диванны да чыгарып куйганнар. Гринта төбәк операторы шәһәр буенча каты коммуналь калдыкларны чыгару вакытында хокук бузулар юк дип раслый. Гринта үсемлек калдыкларын ашлама буларак кулланырга киңәш итә, зур ботаклардан агач чүбе ясарга мөмкин. Бу атнадан башлап халык шәхси җиңел машиналарда каты коммуналь калдыкларны шәхси участоклардан чыгару өчен бушлай талоннар ала. Бу хакта шәһәрне төзекләндерү идарәсендә хәбәр иттеләр. Талоннарны территориаль иҗтимагый үзидарә рәисләре бирәчәк, әмма трактор арбасында төзелеш калдыгы булмаган чүп-чарны чыгару өчен предприятиегә түләргә туры киләчәк. Бер рейс халыкка 1400 сумга төшәчәк. Лениногорск мәдәният сараенда Татнефть профсоюзы ярдәме белән картиналар һәм декоратив кулланма сәнгать әсәрләренең күчмә күргәзмәсе ачылды. Ул Татнефть төркеме һәм төбәкнең сервис предприятиеләре хезмәткәрләре эшләмәүче пенсионерлар арасында иҗади сәнгать эшләре бәйгесе кысаларында оештырылды. Күргәзмә 9-нчы тапкыр уздырыла, бәйге исә 20 елдан артык бара. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән иҗади төрлелек шаккат тора. Биредә рәсем, агачтан уеп ясалган эшләнмәләр, курчаклар, төрле инсталляциялар бар. Конкурста Әлмәт, Азнакай, Бөгелмә, Баулы, Алабуга, Лениногорск һәм Татарстанның көньяк көнчыгышындагы башка шәһәрләрдә нефть предприятиеләре вәкилләре катнаша. Күргәзмәдә катнашучыларны Әлмәттә узган нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көнендә сайлап алдылар. Быел конкурска 189 эш тәкъдим ителгән, комиссия тавыш бирү өчен 32 эшне сайлап алган. Бәйгедә даими катнашучыларның берсе Лениногорск Римсервис җәмгыяте ветераны Николай Карасев. Ул берничә тапкыр призер һәм җиңүче булган. Рәссам агачтан уеп ясау, чүкеп ясау, рәсем ясау белән шөгыльләнә һәм башка юнәлешләрне үзләштерә. Җиңүчеләр бары тик тавыш бирү юлы белән генә билгеләнә. Теләгән һәркем үзенә ошаган эшләрне билгели ала, әмма иң сайлау җиңел бирелми. Лениногорскидагы күргәзмәгә килүчеләр нефтьчеләр арасында талантлы һәм иҗади кешеләр күп булуына тагын бер кат инанды. Хәзер күргәзмә Җәлил бистәсенә, соңрак кабат Әлмәткә юл ала. Бәйгегә нәтиҗәләр октябрьдә ясалачак. Режиссерлар һәм актерлар чираттагы театр сезонын ачуга әзерләнгән арада тамашачыларны да онытмыйлар. Әлмәт драма театрында Уморлап лабораториясе эшләде. 5 октябрьдан яңартылган репертуарда 5 премьера көтелә. Әлеге артистлар лаборатория кысаларында 4 спектакль эскизы тәкъдим итте. Уморлапның исеме үзү әйтеп тора. Тамашачыларга комедия тәкъдим итәләр. Залдагы мөхиткә караганда тамашачыларга артистлар уены хуш килә. Профессиональ таләпчән жюри урынына спектакльләргә тамашачы бәя бирә. Булачак спектакльне үзе сайлый. Әлмәт драма театры коллективы репертуар төзүдә беренче тапкыр гына тамашачыларга мөрәҗәгать итми. Лаборатория программасында 4 эскиз каралды. Бабайның бабасы, Мисс Гүзәллек һәм Вессы эскизларын чакырылган режиссерлар куйды. Конкурстан тыш галиацинация куелышын Әлмәт драма театры актрисасы Энҗе Сәйфетдинова тәкъдим итте. 79-нчы сезонны Туфан Миңнуллинның шулык исендәге драмасы мотивлары буенча куелган От карагы премьерасы ачачак. 30 ноябрьдә Муса Җәлил әсәре буенча 6-нчы спектаклен карарга мөмкин булачак. Әлегә сәхнә хәлләре эскизларның кайсысын тулы күләмле спектакльгә әверелдерү турында уйлана. Тамашачы иртәме соңмы, әмма яңартылган репертуарда эскизларның барысында спектакль итеп күрергә тели.
Габдрахман авылында футбол буенча традицион турнир узды. Әлеге вакыйга якташыбыз хәйрияче һәм меценат Сирин Җәләев истәлегенә багышланам. Ярышларда Габдрахман, Тойсуган, Югары Мактама һәм Карабаштан 4 команда катнашты. Уеннар нәтиҗәсендә урыннар түбәндәгечә бүленде. Беренче урында Кыр хуҗалары Габдрахман авылы командасы, икенче урында Карабаш бистәсе, өченче баскычта Тойсуган авылы командасы. Турнирны ачу барышында шулай ук Тойсуган һәм Габдрахман мәктәпләренең җыелма командалары бүләкләнде. Алар Туган авыл хәйрия фондыннан медальләр һәм бүләкләр алды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Сәламәт булыгыз.